ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Ramazan ayları mübarek olsun. Bilgenibizçe adam balası zayıf, kimçilikli. Hem zayıf, kimçilikli bulganga göre ol fizik yaktan da, ruhi yaktan da avırıga düşer. Yani her birimizin de avırganı var fizik yaktan. Fizik yaktan bulgan avrularını biz niçik davalayız? Biz davalayız darular bilen tabiplarga barıp, endi bir kerek bulganda demek operatsiya yasala. Can avrularını niçik davalayızsın? Can avruuna kire meselen akıl zayıflanıda, baş ketüde. Akılsızlıklar dip aytабыз endi biz аны. Халыкның үзгәрүләре шулай бит. Оңа кire. Hatta can avruları sebepli tenimiz de avırый. Meselen kay vакытта табипка барабыз да, aytабыз, менә шулай бу җирем авырта дибез. Ул карый да сездә бер нәрсә юк ди. Авырту бар, хәлсезлек бар. Менә моның сәбәбе шулай юк инде каядыр тирәндә җанда ятырга мөмкин. Бар психологик авырулар, бар депрессия, төшенкелек, һәм бик күп менә шундый бүгенге көндә әле без сизеп тә, әмма исем бирә алмаган халәтләр. Менә бу авыруларны дәвалый Коръән. Чөнки фән моны дәвалый алмый. Хәтта акылы киткән кешеләрне дә, мәсәлән, психбольницага салып нишләтәләр алар? Дару бирәләр, бер никадәр вакыт тоталар да, чыгарып җибәрәләр справка тоттырып. Бу кеше инде бетте, инвалид. Моны дәвалап булмый диләр. Ә менә элегелектән шушындый авыруларны дәвалаганнар Коръән белән. Менә шуңа күрә дә Коръәннең бүген тагын бер мөгъҗизасы турында, ул дәвалау мөгъҗизасы турында да сөйләшеп алыйк әле. Белгәнебезчә, безнең ата-бабаларыбыз авырып китсәләр, гел Коръәнгә мөрәҗәгать иткәннәр. Хәтта тәннәре авыртса да, алар Коръән аятларын укып, суларга эреп, ризыкларга эреп, эшкереп, дибез инде без аны, кабул итә торган булганнар шушы ризыкларны һәм шуның белән сихәтләнгәннәр. Кеше инде берәр нинди җан авырулары белән авыртса, шулай ук эшкергәннәр. Бала таба алмаса эшкергәннәр, мәсәлән, шулай бит. Сихерләнсә, бозык килсә кешегә, шулай ук эшкергәннәр. Күз тисә, шулай ук эшкергәннәр. Һәм бу очракта буларның бөтенесенә дә Коръән ярдәмгә килгән. Күп гасырлар безнең инде ата-бабаларыбыз шушы рәвешле дәваланганнар, үзләренә шифа тапканнар. Менә без дә бүгенге көндә Коръәнгә мөрәҗәгать итеп, үзебезгә шифа, дәва таба алабыз. Аллага шөкер, инде шундый кешеләр бар, эшкереп дәвалаучы. Бар инде кайбер мәчетләр махсус шуның белән шөгыльләнүче дип әйтик. Һәм бу бик кирәк әйбер. Син моны танысаң, танымасаң да, бу бик кирәк әйбер. Гадәттә моңа ышанмаган кеше, булай дәваланып булмый дип әйткән кеше, ул барыбер шуңа килеп егылачак. Чөнки инде бер чарада калмаса кая бара кеше? Бара мәчеткә, бара Коръәнгә, шул Коръән аятлары белән дәвалануга. Һәм Коръәни Кәримнең үзендә дә әйтелә, Коръән ул сезгә шифа диелә. Шифа, ягъни шифасы аның мәгънәсе ягыннан гына түгел, шифасы аның дәвалау ягыннан да. Шушы аятларны укып, димәк, без дәвалый алабыз икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында шундый хәл була. Гарәпләр сорыйлар: "И Расулаллаһ, без ислам диненә кадәр үзебезне, туганнар, якыннарны дәвалый идек имтимнар белән. Ягъни ниндидер әйткән сүзләр белән дип. Тылсым сихер белән дип әйтик. Хәзер ничек дәвалыйбыз соң дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Коръән белән дәвалагыз ди. Коръән укып дәвалагыз ди. Шулай ук шундый бер хәл була, бер төркем сахабалар инде кешеләр янына китеп барганда, аны авыл дип әйтеп булмый инде гарәпчә, ләкин безнең сүз белән әйткәндә ул авыл дип әйтик инде. Китеп барганда бер кеше әйтә: "Сезнең арагыздан эшкерүче кеше юкмы ди? Менә бер авыру бар иде ди." Берәү әйтә: "Мин ди эшкерәм ди." Бер сахаба әйтә. Һәм ул кешене алып китәләр дә шушы инде йортка. Ул анда эшкереп чыга. Эшкереп чыкканнан соң инде шушы хәлне сөйлиләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга. Ул сорый: "Син ничек эшкердең ди? Нәрсә укыдың ди?" Бу сахаба әйтә: "Мин Фатиха сүрәсен укыдым ди." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны хуплый.
Менә шулай итеп эш күрү дигән нәрсә Коръән белән эш күрү. Бу пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытыннан ук билгеле әйбер. Һәм шуның өчен дә бу мөмкиндә дә без Коръәнебезне укып үзебезгә эш күрергә куллана алабыз. Бүгенге көндә, мәсәлән, җин тарафыннан зыян күргән, зәхмәт кагылган, шайтан кергән кешеләр бар. Менә аларны да шушы Коръән белән укып эш күреп дәвалый алабыз. Әлбәттә, бу бөтен кешеләр моны бәлки эшләмидер. Бәлки бөтен кеше моның тәртибен, кагыйдәсен белмидер. Әмма моны эшләргә мөмкин һәм белүчеләр бар. Шуның өчен дә Коръәнебез безгә ул инде укып савап алыр өчен. Ул инде безгә мәгънәсе белән аның яшәр өчен, ләкин шул ук вакытта, авырган вакытта дәваланыр өчен дә икән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.